форумы, дүртенчесе. Без һәр елны бер шигарь астында үткәрәбез. Узган ел ул тел турында булса, быел инде Мөхлисә Бубыйның, нәкъ узган елда шуның шигаренә таянып үткәрдек, быел да Мөхлисә Бубыйның Гүзәл затларыбыз милли җанлы булса, Милләтебез упкынга төшмәячәк, яшәячәк дигән шигаре астында үткәрергә булдык. Һәм монда үзегез күреп торасыз, аның мәгънәсен һәм шул мәгънәгә, шушы мәгънәнең кысаларына безнең үткәргән форум керергә һәм ел буена шушы кысада, шушы мәгънәви якны ачыклап без эшләргә бурычлы булып торабыз. Узган ел, берничә сүз әйтеп китәм, узган елгы форумнан соң без нәрсәләргә бигрәк тә басым ясадык. Беренчесе аның, үзебезнең тарихыбызга кайту, тарихыбызны өйрәнү һәм шул ук вакытта шәҗәрәбезне. Күрәсез, утыручы, үсеп утыручы чәчәк, агач, әгәр дә тамырсыз була икән, алар Корыйлар, үләләр, яши алмыйлар. Менә безнең халкыбызда, безнең кешелек дөньясында да менә шушы әйберне ныклы дәлилләп, без инде бик күп кенә җирләргә, хәзер бик күп кенә җирләр шәҗәрәләрне өйрәнү буенча эшлиләр. Аның тулы канлы бәйрәм вариантын без Балтач районында күрсәттек. Минем әйтеп тә киткәнем бар, сезнең өчен дә яңалык булмасын. 21%, 42% бала укыган Карадуган мәктәбенең 21% гаиләдән 77 баланың шәҗәрәсе бар. Ясле бакчаларының шәҗәрәсе бар. Бишекләрнең хәтле шәҗәрәсе бар. Унтугызынчы гасырдагы бишекләрне дә анда китереп, 28 бишекнең шәҗәрәсен эшләгәннәр. Менә шуңа күрә үзгәрә бару тәртибендә без бөтен нәрсәнең дә үзебезнең нәсел нисбәтебезнең шәҗәрәсен белергә, өйрәтергә тиешбез үзебезнең татар балаларына. Икенче, без эшләдек димчеләр һәм яучылар буенча. Аның йомгаклау өлеше Азнакай районында булды. Ни өчен моңа тукталдык? Безнең тукталуның төп сәбәбе, Безнең һәрбер районда, регионда, кайда гына татар халкы яшәмәсен, бүгенге көндә һәр җирлектә меңнән артык кияүгә чыкмаган һәм өйләнмәгән егетләр һәм кызлар 30 яшьтән 50 яшькә кадәр. Менә моны бик куркыныч саннар, меңнән артык! Һәрбер җирлектә, моның без исәбен алдык үзебезнең шушы оешмалар белән, хатын-кызлар оешмалары белән. Шуңа күрә бу әйбергә бөтен дәүләт органнары белән берлектә без аерым иҗтимагый оешмалар белән эшләмибез. Мисал өчен, җирлекләргә барабыз, без хакимият башлыкларына керәбез, алар белән берлектә туган мәсьәләләрне бергә күтәрәбез. Секцияләргә куел, сессияләргә куела безнең мәсьәләләр. Сессиядә каралганнан соң, төрле шушы хөкүмәт органнарына Бирелә бергәләп эшләргә шушы Ак калфаклылар хатын-кызлар оешмалары белән. Тагын әйтеп китәсем килә, менә безнең бер ел эчендә, узган ел безнең 259, 260 хатын-кызлар оешмасы бар иде, бөтен дөнья күләмендә, үзебезнең татар хатын-кызлар оешмасы. Быел бу сан безнең Ак калфак исемендәге оешмабыз бүгенге көндә безнең өч 362 бүгенге көндә, ә безнең Ак калфак исемендә булмаган бар, башка шәхес хатын-кызлары исемендә булган оешмаларыбыз бар. Мөхлисә Буби исемендәге Башкортстанда, Сәхибҗамал Волжская исемендә, Гыйззәтуллина исемендәге безнең Башкортстанда, Астраханда безнең Сөембикә, Төмәндә безнең Сүзге, Соңгы ханның ханбикәсе исемендә шундый оешмаларда безнең бергәлектә эш алып барыла. Шуңа күрә әйтәм, бүген безнең 400 гә якын хатын-кызлар оешмасы эшләп килә бөтен дөнья буенча.